Республикабыз ауылларының келешегін қойғыртып яшәүші yoqtaşlık жәмғаятлары Татарстанда шоқты. Опас жәмғаятында нәқ шундай ауыл жанлы yoqtaşlarına ярдәмшіл вәкилләр тәшкил итә. Келешек буынның әхләгін қойғыртушылар ауылынан хәбәршібіз Мөршидә Җихан репортажы. Апас yoqtaşlar җәмгыятенең 30 еллыгына багышланган үзенчәлекле чараларның берсе Кышта авылының мәдәният йортында узды. Безнең бит инде ул ислам дине безнең гомергә ул тәрбия дине бит инде ул безнең. Тәрбиячелек бездә көчле бит инде. Менә без үзебез кичкенә вакытта безгә бит инде ат нәселләр булмады. Без бит инде шул әниләрдән күреп бит инде догалы булырга өйрәндек. Догачылар булсын балалар бәйгесен үткәрүнең җирлеген тудыру шарт. Шөкер биредә якын тирә авыллардагы балаларны җыеп дини дәресләр укытыла. Авылда урамда йөгереп биргән балаларга карап мәйтәм, их мыналарны җыеп укытырга иде. Бер-ике печенье конфет белән чәй эчерсәм әйтәм, булар килә инде дип уйлый торган идем. И әлхәмдүлилләх, Аллаһ субхана тәала насыйп итте. Әхлак һәм тәрбия турында сүз чыктымы? Ризаәтдин Фәхретдиннең бала чакта алынган тәрбияне соңыннан бөтен дөнья халкы үзгәртә алмас дип язып калдырган васияте искә төшә. Әмма аны укып кына түгел, биредә үтәп тә яшиләр. Әлхәмдүлилләх, бөтенесе хәлдән килгәнчә тырышып, ислам диненең алга алып барыр өчен тырышып яшиләр инде. Инде Кышта авылына килгәндә, монда әлхәмдүлилләх, менә бүген мероприятиенең шушылар булуы да, аннан соң санлап менә халыкның килүе дә, аннан соң инде игъанәчеләрнең шулай иттереп игътибарлы булуы да инде шушы авылда диннең тырышы әлхәмдүлилләх әйбәт бара дип әйтергә була. Балаларны белән дин дәресен өйрәтү ул зур хезмәт. Тәрбияви әхлакый чара Апас якташлар җәмгыятенең һәр эштә диярлек әйдәп йөрүче вәкилләре Рәшит Байбиков, Наил Галиуллин ярдәмендә оештырылган. Үз авылыма шунда шатланып кайтам. Минем монда яшьлек чагым үткән. 45 ел элек чыгып киткән булсам да шушы авылым, Кышта авылымны мин бик яратам, Аллага шөкер. Үзебезнең авылыбыз бүгенге көндә дә мәчетләре матур гына эшләп килә. 3 ел элек шушы зур матур эшне башлаган идек балалар укытуны. Без инде аларны күбрәк булсын өчен атна сайын игъанәчеләр белән җыелышып, сөйләшеп, атна сайын аларны шәйләп ашатабыз, кызыксындырабыз. Балалар өчен яңа елга махсус Курчак театры спектакле дә күрсәтелде. Якташлары да, авылдашлары да игъанәчеләргә бик рәхмәтле. Biz күрше авылдан бит инде киләбез. Мин үзем шушы 4-5 авылның өлкән абыстай булып саналам. Шуңа да без инде бик шатланып, сөйнеп балаларны алып килдек. Бик рәхмәтлебез аларга. Аллаһы Тәгалә аларның үзләренә исәнлек, саулык, һәр эшләрендә уңышлар бирсен. Яңа ел дини бәйрәм булмаса да, без барыбер аңа әзерлек чорында шушындай кызыксындыру чаралары оештырабыз. Чөнки бала күңеле хыялый, аны нәүмиз итеп калдырып булмый, ул тылсым көтә. Мин Апастан килдем, минем монда дәвәнем яшәй. Без сәхнәдә дугалар укыдык, бүләкләр безгә бирделәр. Әлбәттә, бәйге дип шартлыгына аталган әлеге чара оештыручылар бер баланы да бүләксез калдырмады. Дин сабагы укытучы мөгаллимәләргә дә якташлык җәмгыяте исеменнән яңа ел күчтәнәче тапшырылды. Абыстай сиңа шәйләр эчесез. Мөгаллимәләр өчен төп бүләк ул иманлы, инсафлы бала. Киләчәктә балалар өчен минем беренче намазым дип аталган бәйгедә оештырырга ниятләре бар. Бәлки, нәкъ менә сәхнәдә чыгыш ясаган әлеге балалар рухи мирасны барлап киләсе буыннарга тапшырыр. 20нче гасыр башында әлеге авыл мәчете һәм мәдрәсәсе белән дан тоткан. Мөршидә Җихан, Владимир Юрков, Татарстан яңалыклары.